Yılғы bәйгесіне жиынтығын алып келдім. Соңғы бетін іштерікмені ашып оқығанда да, 7-ші жылғы лауреатлар Эльвира Хадиева яңғырады, Рүстем Ғалиуллин, Лейсан Хасаттинова, Алина Куропаткина, Алина Бикмуллина, Раиля Мөхсинова, Сирина Мөхәмәтжанова һәм башкалар. Миңа калганнар кем иде журналы, хәтта инде Казанлыклар журналында да буларның барысына дип әйтерлек мин санаган онга якын исемнең шигырьләр, яисә хикәяләр басылып килә бит. Алар күрәсез, моннан 5 ел элек я гран-при булганнар, я призорга кергәннәр һәм инде иҗатка килгән шәкертләребез. Сүземне йомгаклап тәмамлап булай дип әйтер идем мин. Білесізме, ақыр чикте шиғыр язу ул, сіз барығызда шағыр болып, язушы болып кетесі деген сөз түгіл. Һәм аңды тәләп қойылмайды, бәлки керегі де жоқтыр. Лекин арағыздан шындап та біріншегіне шағыр, біріншегіне прозаик барып келіп шыға екен. Демек, қолғанларыңыздың көңілінде әліге ижатқа болған мәхәббәт бейтім. Ижат ол өзі ол іздену, ол өзі матурлыққа, жақшылыққа, әдәпке соқлану, ол сізні барыбір кіші боларақ Эле-тирегизде кызыклы шахыс икән. Нуртиядән һәм Танпашты бер сөйләүләренә бар дигәндә, бәлки киләчәктә тагында Ишайр да Газинов әйтте, безнең баш өстендә кылыч торган вакытта бәлки бу аны катлаурак та булыр, үз дәүләтебез булмаса, үзебезнең башка төбәкләр белән дә аралашу бәлки сүнеп бетәргә дә мөмкин. Шуңа күрә бу мәсьәләләрне истәтәргә кирәк. Бигрәк тә ул татар кешесенең, татар язучысының, татар каләм иясенең язмышыдыр инде, иң беренче аның алдында шу милләтне саклау өчен. Бу русларга, башка халыкларда барсында да инде. Безнең татар булгачның үзебезнең икән, шуңа күрә безнең менә шушы үзенең дәүләтчелеге булмаган халыкларга милләтне саклап калу өчен аны дәүләтебез юк икән, безнең шу астан үзебез күтәреп каләм алган кешеләргә алар һәрвакытта да маяк булып, халыкның үзенең артына биятып бара торган кешеләр. Шушы сүзләр булсын иде. Һәм без шуны 3 көндә сезнең белән бик күңелле итеп эшләрбез, файдалы булып, һәр минутны файдалы итеп үткәрсәк. İcat bilen şiirlenişi için, edebiyat bilen kızıksınıp, üzülliginden okup, hem gümen edebiyatçılar bilen uçraşıp durgan yaş kişi için Dilesen indi yukarı oku yurtuna kirib okurga mümkün. Eğer de yine Allah Teala tarafından talant salıngan iken, ul barur yazıcılık ite. Bunun misalları bir küp. Mesela birinci benim başıma gelgen misal Çıngiz Aytmatov. O bir veterinari institutunu tamamlaydı. Bizim Tatar'da da anda isimlerini sanarga var. Bugünkü yazıcılar, yaş yazıcılar, yaş şairler bilen özümni çağırıştırıp qarayım da men alardan bek mükünləşəm. Аларның мөмкинлекләре безнекенә караганда күпкә артыграк. Без авылда, мәктәптә укыган вакытта мондый мөмкинлекләр юк иде. Интернет та юк иде, газета, журналларда ул хәтле күп чыкмый иде. Радиода без бер генә каналдан көненә 1-2 сәгатьне эшләйдек. Бүген көндә аларга басылырга, дөньяга чыгарга мөмкинлек бик күп. Аларга бар тик эшләргә дә, язарга гына кирәк. Әгәр дә алар үзләренең бөтен иҗат талантларын максатлы итеп әдәби әсәрләргә күчерә алалар икән, минемчә аларның киләчәкләре матур булыр. Мин бүген үземнең чыгышымда әйттем инде, Туфан ага Миңнуллинның әйткән, һәр вакыт әйтә торган бер сүзе бар иде. Язучының, һәрбер язучының төп максаты милләткә хезмәт итү. Һәр язучының, һәр иҗат кешесенең күңелендә милләт язмышы, милләт кайгысы, милләт борчуы ятырга тиеш дип. Ул шул вакытта гына милләткә хезмәт итә, шул вакытта гына милләт аны үзенеке итеп кабул итә дип әйтә иде. Авырткан тема, без быел үзебезнең бүлек белән экспедицияларга чыктык һәм күрдек, авыллар бик мөшкел хәлдә, бигрәк тә татар авыллары 13 йорттан тора. Врачлар юк, анда өлкәннәр генә яши, һәм аларның тормышы бик авыр, һәм шуны бик тетрәндерүгә алып килеп җиткерде. Һәм шушыны мин үземнең әсәрдә яктыртырга бик теләдем, һәм моңа бәлкем ирешкәнмендер, юктыр, ансы миңа караңгы, ләкин мин барыбер нәрсәгәдер омтылырга теләдем, һәм хәзерге үзебезнең авыллар язмышы мине бик тетрәндерә, һәм шуңа шу теманы күтәрергә булдым. Без Бөектау районының Этне белән чиктәш авылларында йөрдек. Менә шундагы авыллар язмышы мине бик тетрәндерде. Барысы да тәрбиядән тора, мин әтиәниемә рәхмәтлемен моның өчен. Алар миңа кичкенәдән шушы татар теленә мәхәббәтне һәм милли хисләрне сеңдереп тәрбияләделәр. Шуңа күрә иҗатка тотынганмындыр.
Моны ниндидер бер зур вакыйга дип санамыйм. Кулга каләм алып, өстәл артына утырып кагать битенә карасаң, илһам үзеннән үзе килә. Милләт бит ул гади әйберләрдән төзелә, тик милләт ул мәхәббәт, милләт ул шул ук дуслык, милләт ул көндәлек тормыш, автобуста бару, каядыр йөрү. Шуңа күрә теге аерым күтәреп милләт проблемасы дип зур итеп сөйләргә яратмыйм, барсын да гадидән башларга тырышам һәм күбрәк лирик шигырьләр язамдыр дип уйлыйм инде. Авылда белмиләр минем шигырь язганны. Мин үзем язган шигырьләрне беркайчан да кешегә укымадым. Беренчеле Идел яшьләр үзәгендә укыдым, җәй. Татар яшьләр көннәрендә. Болай мин үз язган шигырьләрне бик тә кешегә укырга кыюсызрак. Тукайыбыз да бит инде 100 ел элек Уфага килгән, бездә Мәҗит Гафурилар, Бабичлар иҗат иткән, Галимҗан Ибраһимов Галия мәдрәсәсендә укыткан һәм татарның икенче башкаласы дип Уфаны да санап була. Идел Макшардагы яшь язучылар бәйгесенең Уфада үткәрелүе дә бу күркәм бәйгегә ям өстенә ям безнең Башкортстан яшьләренә дә горурлык өстәр иде. Ибраһимов Булат, Лаеш районыннан, Атабай авылыннан үзем. 2009 елгы шигърият буенча гран-при иясе. Беренчедән әйтергә кирәк, Идел Макшарлар ул бәйге түгел, Идел Макшарлар ул мәктәп. Моның 3нче турына узган кешеләр барысы да шул мәктәп тәҗрибәсен узалар. Һәм бу мәктәп беренче чиратта язарга өйрәтсә, икенче чираттан укырга өйрәтә. Һәм 3нче чиратта бергә шундый күмәкләшеп язарга да, укуда һәм дусларың белән аралашуга китерәтен шундый бер мәктәп. Татар ашлары дигәндә, без лашыр тукмаш ашыйбыз инде. Дип кикрә. Lan bir beliş indirirsen hemen şunları verir. Ana indi pişma. Şundan ara gittiğimiz lakin onlarına değil. Tatar kombinası bir bay. Burunlu. Hem onun müzisyenlikleri çok, lakin ortaklıkları da çok. Bütün Türkiye halklarının ortaklığı var. Kazı, ortak, Kımız, ortak, Korut, ortak, Üzbeki, Kazı, Kırgızı, Başkırt'ta bütünüsü, Şumur koşlarını ezberlep, Başkırt bizimkleri, Üzbek bizimkleri, Tatar bizimkleri, hem onlar barısı da haklı. Anda baktık emosiyalar. Kişi tanışı, nişikteki oralışı buldu, şarkılar bile beni görüştük. Ben tege idettirip bir şarkılarını görmeyim de dildi. Bunda tege şarkılar bile oralışı, yüzüne baktıklı stimul külüyünde. Hem nişikti beytiyim, yana dostlar da basın. Yeş şarkılar bile tanışasın, şarkılar bile. Hem yüzüne kileşekke baskışlar külüsün, kulağın külüsün. En birinci yüzünü jellemezke gerek. Mene ovurayım indi. Men aneste kişiler arasında yerge şulay. Üzüne girsinçe гадәти яшәү тормышын алып барырга кирәк, тырышырга кирәк. Мөмкин кадәр. Кешеләрдән үзеңнән ялмаска, кешеләр арасында чыгарга ялмаска. Һәм үзеңнең иҗаттанмы яки башка өлкәдәнме? Эшкә булса үстәргә тырышырга кирәк. Кешеләр төрле. Дөньяда кешеләр төрле. Кайсы изге күңелле, кайсына байлык җитми, кайсы пычрак төрле. Дөньяда кешеләр төрле. Кайберсенә ошый көлке, кайберләре икейөзле, әйтерсең хәйләкәр көлке. Дөньяда кешеләр төрле. Берәүдә кеше өлеше, берәүдә тиге белән тапкан үзенең хәләл җимеше. Дөньяда кешеләр төрле. Берәүләрнең юлы сикәлтәле, берәүнең көч куймый да яшәүче иститмәле. Дөньяда кешеләр төрле. Бар күңеле кителгәне. Юк, аңларлык түгел аны. Әй бу кеше, нинди серле. Мәсәлән, кемдер актык тәнкыйтьләп атырлар. Аңа менә минем иҗатым аларга инде ошамый. Нәрсәгә миңа иҗатты текәргә мөмкинлек, ташларга мөмкинлек. Минемчә, тәнкыйтьсез иҗат булмый. Һәм тәнкыйтьтән чыгып фикер итәргә кирәк. Димәк, күтәрелергә кирәк, башка теманы сайларга кирәк исәндә. Күтәрелберәк, ачыбрак салырга кирәк үзебезнең теманы. Һәм киләсе елда яңадан катнашып үзеңне тикшерергә кирәк. Бәхет яшәү бу җирдә. Минем өчен бәхет яшәү үзе бу җирдә. Син бәхетлеме дисәләр, шулай әйтәм һәркемгә. Бәхет түгелмени инде, телем бар сөйләшергә, колакларым ишетә, күзләрем шикер күрә. Әти әнием янымда, апалар бар килергә. Бәхет өчен күпме кирәк тормышны сөючегә.